Хәерле көн, Татарстан, хәерле көн, хөрмәтле телевизор караучылар. Матур уйниятләр белән яңа көнне каршылык. Тапшыруыбызның иҗат төркеме һәм мин Айзилә Батырханова һәр барчагызга күтәренке кәеф, уңышлы эш көне телибез. Бүгенге тапшыруда без мәгариф һәм анда барган үзгәрешләр турында сөйләшергә булдык. Студиябыз кунагы әлеге темага сәгатьләр буе сөйли ала. Шушы көннәрдә ул үзенең күркәм юбилеен билгеләп үтте. Ул бар гомерен фәнгә багышлаган шәхес. Педагогика фәннәре докторы, профессор, академик, Россия фәннәр академиясының әйдәп баручы эксперты, Татарстан Республикасының ат казанган фән эшлеклесе, Россия Федерациясының югары профессиональ белем бирү мактаулы хезмәткәре Әнвәр Хуҗиәхмәтов. Әнвәр әфәнде, исәнмесез? Исәнмез. Татарстан дәүләт телевидениесе күп санлы тамашачылар исеменнән сезне чын күңелдән гомер бәйрәмегез, туган көнегез белән котлый. Сез бар гомерегезне балаларга белем һәм тәрбия бирүгә багышлагансыз. Алай гына да түгел, укытучы һөнәрен сайлаган укытучыларыбызга, менә аларга балаларга дөрес тәрбия бирүне максат итеп куйгансыз. Һәм инде бу өлкәдә сезнең инде бик күп төрле фәнни хезмәтләрегез бар. Дәрәҗәле исемнәрегез бар. Аларны санап китергә дә никадәр вакыт кирәк булыр иде. Фәнгә мәхәббәтнең башлангычы кайдан килә? Сөйләшүбезне шуннан башлыйк әле. Фәнгә мәхәббәтнең башлангычы ул иң беренче чиратта гаиләдән килә. Гаиләдән инде мөнәсәбәт. Әти-әни, әби-бабай, дәвәти-дәвәни, балалар, аныклар арасында нинди мөнәсәбәтләр урнаша? Анда хезмәткә карата мөнәсәбәт ничек? Рухи, әхлакый кыйммәтләр нинди формада бирелә һәм үстерелә? Кешеләрнең үзара аралашуы ничек бара? Һәм әлбәттә инде балага никадәр яшьтән үк үзебезнең, милләтебезнең, халкыбызның, кавымыбызның иҗатына әкиятләр, пишек җырлары аша, сәнгать әсәрләре аша, менә бу иң кече яшьтәге нәни балалар өчен шулар аша бирергә кирәк. Һәм шушы балаларның иң талантлы, иң сәләтле дигәннәрендә сәләт үрнәкләре барлыкка килә. Ачыктан ачык әйтим, бөтен бала сәләтле була алмый. Бөтен дөнья күләмендә алсак, менә ул Америкада да шулай, Кытайда да шул, бездә дә шул. Аеруча талантлы, аеруча сәләтле балалар гомум балалар саныннан 3-4%. Алайны вундеркин дигән формуласында чыншасында йөри. Ә инде менә таланты, сәләте шактый әйбәт булган балалар, алар кайдадыр 20-30%. Ләкин шусын да әйтим, тырышлык белән, үҗәтлек белән, кеше яшьтән, менә шул мәктәпкәчә яшьтән, мәктәп елларыннан газета, журналларга язып, әдәби әсәрләр укып, менә элек күрелмәгән ниләре дә, фактлары аша да безнең шактый гына балалар талант ияләре булып формалаша. Ул бала инде тырышлык, хезмәт, үҗәтлек аша килә. Фән дә шулай ук ул. Фәнгә, мәсәлән, кайчакта әйтәләр, менә шушындый галим, академик анда исемнәре белән әйтә, ул мәктәптә эшләгән, укыган икән диләр. Мин моны начар хәл дип санамыйм. Әйе, бәлки ул эшлегә укыгандыр. Ләкин аның сәләте ниндидер бер юнәлештә ачылып китә. Мәсәлән, мин менә мәктәпләрдә, үзем мәктәп директоры булып эшләгән елларда, ни өчен без балаларны тартырга тиешбез төрле түгәрәкләргә, төрле иҗат төркемнәренә. Балаларны әйтәбез без, аларны биергә дә өйрәтик, җырларга да өйрәтик, биология, зоология кабинетларында да эшләргә өйрәтик, шахмат уйнарга да өйрәтик. Бөтен нинди мөмкинлек бар балалар белән эшләргә, мәктәптә дә, өйдә дә шуның белән шөгыльләнергә кирәк. Кызганычка каршы, менә бу соңгы елларда, менә бу телефон зәхмәте. Мин аны гел атыйм җенне телефон дип. Без бөтен балаларыбызны шушы җенне телефон белән аларның үсешен тоткарлыйбыз. Муйнына телефон аскан һәм көннәр буена телефонга карап, телефонда уйнап торган бала бер нинди сәләт ачыла алмый. Ул үсә дә алмый. Ул зомбилаша. Бу бик куркыныч әйбер. Шуңа күрә чынлап та фәнгә килә торган бала ул мәктәптә эшләргә дә укырга мөмкин, отличник та булырга мөмкин.
hatta bizim отличниклардан фәнгә килмәскә мөмкин. Ансала бар. Чөнки аның отличнигы укый безнең дәүләт стандартларына туры китереп бөтен фәннәрне. Бөтен фәннәрне. Мәсәлән, эшлегә укый торган бала, әйтик, нәкъ менә физик өлкәсендә Бер юнәлешне сайлый. Әйе, ул физика түгәрәгенә йөри, астрономия белән шөгыльләнә. Физиканың бит мөмкинлекләре шиксез. Һәм ул үзеннән-үзе килеп чыга. Шушы фәнни нигезгә килеп чыга. Башта университетка керә, аспирантурага керә, фәнни лабораторияларда эшли һәм зур галим булып таныла. Менә безнең татар кешеләре бит инде бер туган Сәгъдиевлар, аннан соң Мәскәүдә безнең бик күп галимнәребез бар. Күптән түгел генә билгеләп үттек без Камила Бивәлиевның шулай юбилеен. Бик зур галимнәр бит математика, физика өлкәсендә безнең менә нәкъ татар халкы арасыннан чыккан. Татар халкы бит ул аеруча тырыш, булдыклы, уңдырышлы халык. Сезнең һәр вакыт әйтә торган сүзегез бар. Белем һәм тәрбия бирүне бер-берсеннән аерга кирәкми. Алар бер бөтен. Әлбәттә. Белем, әгәр белем бирү әйбәт бездә бара, тәрбия юк дип әйтә икән кеше, димәк тәрбия булмаган җирдә белем бирү юк. Тәрбия һәм белем бирү ул котылгысыз бердәм процесс. Котылгысыз бердәм процесс. Менә бу соңгы 30 елда һәрберебезгә мәгълүм. Безнең СССР таркалганнан соң илдә, Россия күләмендә әйтәм мин, гомум тәрбия идеологиясе юкка чыкты. Барлыкка килде вакуум. Ә ул совет системасы, мәгариф оешмаларында тәрбия, белем бирү бик көчле иде. Дөнья күләмендә безнең мәгариф системасы иң алдынгы система иде. Менә минем дусларым бар. Америка Кушма Штатларында, Франциядә, Англиядә төрле вузларда эшлиләр. Алар безнең Татарстаннан үсеп чыккан галимнәр. Алар әйтәләр, Көнбатышта һәм АКШта дәреслекләрнең аеруча төгәл, табигый фәннәр буенча дәреслекләрнең яртысыннан артыгы элеккеге совет системасында без эшләгән дәреслекләр. Математиклар. Шуңа нигезләнгән. Әлбәттә, нигезләнгән түгел, турыдан-туры тәрҗемә. Фәкать анда тегениләрне генә урыннарын алыштырып куялар да, менә мин яшермим, минең Техас университетында эшли торган математиканы укыту теориясы һәм методология кафедрасы мөдире белән мин бик дус хезмәттәшлек итә, ул безгә еш кунакка кайта. Менә быел гына кайта алмады. Менә ул әйтә, 8нче, 9нче, 10нче, 11нче класста безнең дә укытыла торган физика, математика дәресләре алар тулысынча анда. Аларда фәкать ул башка телдә, башка форматка эчтәлеген бераз урнаштырып, ләкин аның методикасы һәм аның теоретик тәгълиматы нәкъ безнеке бик көчле иде. Бит инде аны исбатларга да нинди генә авыр елларда Бөек Ватан сугышыннан соң, нинди генә авыр елларда, менә бүген карагыз, элекке СССР территориясы булсынмы, аннан бик күчте безнең Россиядә. Шул елларда бит космик корабльләр иште, дөньяны шаулатып, беренче тапкыр космоска чыгу, беренче тапкыр космоска очу. Ул бит юктан түгел. Ул бит менә шушы мәгариф системасының тәңгәл укытуның, тәрбиянең бердәм булуы һәм менә бу тәрбиялек процессын укытудан аерма аркасында шулай иде. Хезмәт кешесенә хөрмәтне бетерү, колхоз совхозларны юкка чыгару, тегениләрне, заводларны, шундый зур заводлар юкка чыкты бит. Безнең Казанның үзендә генә шул бердән бер нормаль сакланып калды шул Оргсинтез. Калганнар юкка чыккан иде бит. Ярый әле менә безнең көчле президентыбызның тырышлыгы нәтиҗәсендә хәзер безнең Казаныбызда, Татарстаныбызда bütün элек совет властьларында төзелгән заводлар, берләшмәләр, фабрикалар яңадан төзелә. Бүгенге көндә заман, дөньядагы үзгәрешләр мәгариф өлкәсенә яңа бурычлар куя. Сез әлеге үзгәрешләргә ничек карыйсыз? Мин аның башлангыч чорында ук оештыру эшләрендә катнашырга туры килде. Минем университетның нәкъ менә педагогика, укыту һәм методология кафедрасы мөдире булар, ләкин мин моңа каршы идем. Һәр вакытта. Бүген дә каршы. Мин бердәм дәүләт имтиханын менә шушы Болонский процессына туры китереп кертү ул иң зур ахмаклык дип саныйм. Ни өчен? Аның сәбәбе шунда. Бар безнең дәүләт стандартлары белем бирүнең. Ул 1нче сыйныфтан 11нче сыйныфка кадәр кайдадыр бер 50 төрле юнәлеш буенча бара. Анда физикада кирәгә тиеш, сызымда, рәсемдә, музыкада, астрономиядә һәрбер бала, минем балада, сезнең балада һәрбер бала бөтен фәннәрне тирәнтеп өйрәнергә тиеш.
Шулай иде, шулай булырга тиеште. Бу бердәм дәүләт имтиханы ата-аналарны укытучылар нәрсәгә тәлә? Бу бала планлаштыра, миңа рус теле кирәк, физика кирәк, математика кирәк, миңа инглиз теле шул җитте. Алай булмый, алай белем бирү дигән әйбер юк, андый төшенчә юк. Шуңа күрә мин аның башка бик күп техник яктан оештыру ул зур хата. Biz ул турыда үземнең коллегаларым, галимнәр белән күп яздык. Ләкин менә берничә нәтиҗәсе булып, без хәзер Болонский пластынан чыктык, Аллага тапшырып. Ул менә бакалавриатка югары белем бирү, бакалавриатка, магистратурага, аспирантурага белүдә ахмаклык. Монда бернинди ул бит бакалавриат бар. Хәтта шундый сүз чыгардылар, тараттылар фикер җәмгыятьтә. Бакалавриат ул югары белем бирү, югары белем түгел диделәр. Ул бит тулы югары белем. Нәрсәгә кирәк тагын шуны дәвам итәргә магистратура. Бар безнең белгечлекне алырга тиеш. Иң талантлы, иң сәләтле яшьләр, әлбәттә, аспирантурада укып, галим булып, безнең фәнни ачышларыбызны тагын да тирәнтергә тиешләр. Һәм җәмгыятебезнең үсешенә йогын ятты ясарга тиешләр. Менә бу буталчык кына китереп чыгарды. Буталчык. Менә мәсәлән тәмамлый физика белгечлеген. Яңадан керә физика белгечлегенә магистратура. Бу нәрсә бирә? Ике диплом, бер диплом бакалавр белгечлеге физика буенча ул физик. Икенче магистратура бетерә, анысы да физик. Ике югары белем. Магистратура ул кайбер кешеләр аңлата, ул югары белемнән өстәрәк белем дип алай түгел. Ул шундый ук югары белем. Сез бу проблеманың шешелешен ничек күрәсез? Шешелешен күрә. Без хәзер менә аның Россия хөкүмәтенә, аның рәисенә бик зур рәхмәт. Безнең мөрәҗәгатьләр ишетелде. Без Болонский процессына чыктык. Һәр югары белем бирү системасына кертелергә тиешле специалитет. Шыңгырдатып, бәреп 5 ел укып чыга. Теләсә инде белмичә һәм эшкә бара. Һәм эшкә барган түгел. Бүген бит хәтта югары белем дәүләт хисабыннан ала. Аннан соң безнең кызлар, егетләр телефон сатырга китәләр. Я төнге клубта музыка уйнаталар. Дәүләт хисабыннан укыды икән, ул кимендә 10 ел шушы алган белгечлеген эшләргә тиеш. Эшләми икән, дәүләткә кире кайтарга тиеш ул акчасын. Әни өчен дәүләт акчасы туздырган ул. Ул бит сезнең акча, минем акча, бюджет акчасы бит ул. Дөрес инде. Дөрес. Һәм аннан соң гомумән шәхси вузларны, частный дип әйтәбез, университет аларны тамырыннан корытырга. Анда белем бирү юк. Анда фәкать күз буяу. Мин үзем комиссияда озак еллар эшлим, аспирантурага һәм магистратурага кабул итү буенча шундый шәхси вузларын тәмамлап килгән яшьләр хәтта фамилияләрен, исемнәрен, әтиянең исемнәрен дә дөрес иттереп яза белмиләр. Берсенә мин әйтәм, миңа автобиография язып бирегез әле, миңа әйтә. Аннан нәрсә соң автобиография ди? Заявление, гариза яза белмиләр. Үзе университет исемен әйтмим, кайсы университет тәмамлап килгән диген. Чөнки ул баш эшләгәнең нигә частный вузны тәмамлап, аның бер кайда да кадере юк ул кешенең. Аны яхшы, җитди, мәсәлән, сезнең телевидениедә андый бер кем эш калмый. Шуннан соң инде әгәр мин аспирантурага кирип кандидат булып чыкса, КФУ галиме була, КФУ кешесе булып йөри. Ләкин ул укый алмый бит. Без андыйларны нигездә алмыйбыз аспирантурага. Алмыйбыз. Алар безгә кирәк түгел, аларда белем юк. Шуңа күрә менә бу нидә дәүләт вузлары гына булырга тиеш. Кемдер әйтә икән, вузларның бит акчасы җитми дип. Ниясәгә без үз-үзебезне алдап укымый торган, белем биреп булмый торган кешеләр, ул кешеләр укымаска тиеш. Алар укырга тиеш, белем алырга тиеш профессиональ уку йортларында, техникумнарда, көллиятләрдә, профессиональ лицейларда менә дигән белгечлек алып, эшләп, тормыш корып, яшәп, дөньяны җимертергә тиеш. Бик дөрес фикерләр, Әнвәр Нуръәхмәтович, бик зур рәхмәт шушы фикерләрегезне безнең телевидениедә җиткергәнегез өчен. Рәхмәт сезгә. Мин ышанам, инанам. Безнең илебез куәтле булсын өчен, без мәгърур илдә җәмгыятьтә яшәсен өчен, безнең элеккеге мәгариф системасын һич шиксез кире кайтару зарури. Шул вакытта безгә тәртип булачак. Бик дөрес. Бик зур рәхмәт. Менә шундый югары ноктада без сезнең белән бүгенгә саубуллашабыз. Исән-имин булыгыз.